Каля алейхиссалату вассалам. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте: "Ла таҗгалу буютакум кубуран, ва ла таҗгалу кабри айдан, ва саллу алейя фа инна салатакум таблугуни хайсу кунтум". Йортларыгызны каберләргә әйләндермәгез. Минем каберемнән гел барып йөри торган урын ясамагыз. Миңа салават әйтегез. Хакыйкатьтә кайда гына булсагыз да, сезнең салаватларыгыз миңа килеп ирешер. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, беренче йортларыгыздан йортларыгызны каберләргә әйләндермәгез диде. Йортларыгызны каберләргә әйләндермәгезнең мәгънәсе, ягъни Йортларыгызда намаз укыгыз. Намаз укыгыз. Сөннәт намазы. Чөнки фарыз намазын ир кеше укырга тиеш кайда? Мәчеттә. Башка ирләр белән җәмәгать намазында. Ә инде сөннәт намазларын безнең пәйгамбәребезнең сөннәте булып тора, сөннәт намазларын өйдә уку. Иң яхшы сөннәт намазы өйдә укылган намаз. Иң яхшы сөннәт намазы өйдә укылган намаз. Һәм нигә каберләргә әйләндермәгез? Чөнки каберләрдә намаз укырга ярамый. Каберләрдә намаз укымый һәм шуңа күрә укылмый һәм шуңа күрә намаз укылмаган йорт кабер шикелле. Кабергә тиң. Чөнки монда намаз укылмый бу йортта. Әгәр бүген игътибар итеп карасак мәчетләрдә намаз укыганнан соң, күпме кеше фарыз намазын укыганнан соң шуннан ук торып сөннәт намазын укый. Сөннәт намазын укый. Бөтен сөннәт намазларын намаз э, мәчетләрдә укыйлар. Гаҗиб, хәтта гаҗәеп, хәтта витр намазларын дагын мәчеттә укыйлар. Хәтта витр намазларын да мәчеттә укыйлар. Бу кешеләр өйдә нинди намаз укыйсың? Бу кешеләр өйдә нинди намаз укый? Алар өйләрендә хатыннарына, балаларына, туганнарына нинди үрнәк күрсәтәләр икән? Димәк, аларның Балалары, аларның хатыннары аларның намаз укуын бөтенләй күрми. Чөнки алар бөтен намазларын кайда укыйлар? Мәчеттә укыйлар. Менә шушы кешеләрдән юри генә сорап карагыз. Бар, бар намазларын да мәчеттә укыган кешеләрдән. Абый, синең малаең намаз укыймы дип? Абый, синең хатының намаз укыймы дип? Абый, синең оныкларың намаз укыймы дип? Сорап карагыз. Һәм кызганычка каршы күбесе юк диячәк. Юк диячәк. Чөнки аларның күбесенең гаиләсе намаз укымый. Ничек намаз укысыннар алар? Чөнки алар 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 әтиләренең намаз укыганнарын, намаз укыганын күргәннәре юк. Әтисе бөтен намазын кайда укый? Мәчеттә укый. Ярар алай. Һәм бу кешеләр бөтен намазларын мәчеттә укый торган кешеләр. Әгәр син фарыз намазыннан соң утырып зикер кыла башласаң, ачулана башлыйлар. Талашалар синең белән. Сиңа торып намаз укырга кушалар. Зикер намаздан соң утырып зикер ясау Аллаһны, Аллаһка зикер кылу. Бу пәйгамбәребезнең сөннәте. Ә менә син эшли торган гамәл, фарыздан соң шунда ук торып сөннәт намазы уку. Бу сөннәт түгел. Бу сөннәт түгел. Һәм шулай ук әгәр син фарыз намазыннан соң торып чыгып китсәң, шунда да ачыналар. Намазың укы ди. Нигә тордың ди, нигә китәсең ди. Безнең мәзхәбтә алай түгел ди, безнең мәзхәбтә алай язылмаган ди. Кайда язылган алай дип? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, йортларыгызны каберләргә әйләндермәгез диде. Йорт, ягъни йортларыгызда күбрәк намаз укыгыз, сөннәт намазлары. Фарыз намазыннан соң килгән сөннәт намазлары, төнге намазлар. Һәм шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, миңа диде, салават әйтегез. Миңа салават әйтегез. Хакыйкатьтә кайда гына булсагыз да сезнең салаватларыгыз миңа килеп ирешер. Һәм без сезне укыдык. Кем пәйгамбәребезгә бер салават әйтә, Аллаһ аңа ничә салават әйтә? Ун салават әйтә. Ун салават әйтә. Һәм кайда гына булсаң да, синең салаватың пәйгамбәребезгә барып ирешәчәк. Пәйгамбәребезгә барып ирешәчәк. Пәйгамбәребезгә салават әйтер өчен аның каберенә барырга кирәкме? А? Юк, юк. Кайда гына булсагыз да, сезнең салаватларыгыз миңа ирешәчәк, диде пәйгамбәребез. Һәм шулай ук бу хәдистә пәйгамбәребез әйтте, минем каберемнән диде, гел килеп йөри торган урын ясамагыз. Пәйгамбәребезнең каберенә барыр өчен генә юлга чыгарга ярыймы? Юк. Пәйгамбәребезнең каберенә барыр өчен генә юлга чыгарга ярамый. Һәм инде кеше Мәдинәгә килә икән, пәйгамбәребезнең мәчетен мәчетенә зиярат ясарга. Пәйгамбәребезнең мәчетенә килү нияте белән килә икән Мәдинәгә, шул вакытта инде мәчеткә килгәчтен э, пәйгамбәребезнең каберенә барып, аңа сәлам биреп китәргә ярый. Ләкин аның нияте нинди булды? Кабергә килүме? Юк. Аның нияте булды пәйгамбәребезнең мәчетенә килү. Һәм шунда килгәч инде, э, пәйгамбәребезнең мәчетенә килгәч инде, пәйгамбәребезнең кабере кырыеннан китеп, пәйгамбәребезгә сәлам биреп китергә ярый. Аллаһу алям.